Сәлам, рәхим итегез. Радик Шарафиев, Казан егетләре төркеме солисты. Яңа татар җыр бәйгесендә җиңү яулаган 2 җыр авторы. Яңа татар җырын турында мин төрле социаль челтәрләрнән күреп белдем, инде ишеттем. Мин 3 җыр җибәргән идем, шуның икесе җиңүче булып чыкты. 2 җырда махсус премиягә лаек булды. Махсус премия инде ул 50 мең сертификат дигән сүз. Димәк, берсе 50 мең, икенчесе 50 мең, шуның белән бергә 100 мең була. Әлбәттә, ипотекага. Дуслар, әйдәгез әле безнең репетиционный залга керик. Хәзерге состав. Монда инде без репетируем. Менә көзгегә карап, үзебезнең төрле движениеләрне, хәрәкәтләрне точим дип әйтсәк тә була инде. Бер җылы сүз дигән җыр, ул минем авылда ятканда, шул шигырьне күрдем дә мин, җыр язу илһамы килде. 5 минутта язылган җыр ул. Яңа татар җырына җибәргәч, аны Рифат Ахметович Раис Фасыйхка күрсәткән, тәкъдим иткән. Күрәсең, Раисга бик ошаган. Һәм инде Раис ул җырны башкарды һәм үзенә алды. Әлбәттә, без Казан егетләре белән Эзлим сине җырын һәрбер концертта җырларга тырышабыз. Казан егетләренең бөтен тарихы менә монда. Төрле составларның даже Артур Моратлар да килгән иде. Качественный аранжировка кирәк. Ниндидер топ артист белән сиңа сөйләшергә кирәк, ул җырны тәкъдим итеп карарга кирәк. Ул аны ошаса, димәк, инде өмет бар дигән сүз. Наглый буларга кирәк. 1-2-3 җыр минем күңелемдә тора. Яңа татар җыры өчен менә дигән җырлар, Алла бирсә, үзегез дә күрерсез бәлки. Яңа татар җыры ул зур мөмкинлек. Дөресен генә әйткәндә, менә синең бит инде җырларың төрле радиоларда, телевидениеларда, сәхнәләрдә җырласалар, ул бит инде композиторга, иҗат итүчегә шундый күңелле рәхәт. Сез дә катнаша аласыз, рәхәтләнеп, ссылкасын калдырабыз, гаризагызны тутырып, рәхәтләнеп, безнең белән катнашыгыз.